сайлауларда безнең ветеринария хезмәткәрләре зур эш куйдылар. Һәм безнең бүгенге соравыбыз баш ветеринар врачының урынбасары Хәйретдинов Илшат Фоат улына, ничек узды бу эшләр, нинди эшләр башкарылды һәм халык безнең тыныч йоклый аламы? Безнең районда 49 сайлау участогы бар. Без шуларга 10 сентябрь көнне подготовительный дезинфекция ясадык помещениеләргә. 5 бригада создавать иттек шушы эшләр өчен. 15-әр кешедән торган спец автомашиналарыбыз, горючий смазочный материалларыбыз, спец одеждаларыбыз, дезинфекция средстволарыбыз бөтенесе бар иде. Һәр көнне сайлаулар беткәч, сәгать сигездән соң һәрбер сайлау участогына һәр көнне сайлаулар беткәнче дезинфекция эшләрен башкардык. Һәм безнең халык тынычлап йоклый ала инде. Димәк, хәзер бернинди дә коронавирусларга без шик. Саклану чаралары оештырылды.